9262 гектар шекер шегінді шешілді. Шоның бүгінгі күнге 7829 гектар қазып алынды. Бұл 85%-інде. Тағын бізге қазысы 15% бар әлі. Бұл 1400 гектарлар. Біздің общий валовка 240 мың тоннаға жиылды. Шоның 242 мың тоннаның 64 мыңы шекер заводына сатылды. Ең мөһиме татлы тамырны жерден казатып алу диләр авыл хуҗалыгы белгечләре. Шуңа да яңгырлар туктап, көннәр бераз аязып, кырга техника белән керү мөмкинлеге тууга ук эш дәвам итә. Җир өстенә иеп куелган кагатларны җир туңгач та шекер заводына озатып була. Хәзер балчыкланып изелгән кырдан шигендер тиягән машиналарны юл кырыена техника ярдәмендә тарттырып чыгарырга туры килә. Очень тяжело, грязно же. В этом году вообще... Ширак булганга бу ел бик авыр булды. Аңа да карамастан шигендерне ташыйбыз. Машиналарны юл кырыена трактор белән чыгарабыз. Район буенча 15 комбайн казый. Шуның 7-се немецкий ропаларында. Һәр комбайн кырда, механизаторлар кырда, двухсменный организация ителгән. Районнан ответственный руководитель закрепләйтен һәр хуҗалыкта. Шигендер алу техникалары кырларга 13 сентябрьдә чыккан иде. Һәр хуҗалыкта эш оешкан төстә башланып, барлык техникаларда бердән булып татлы тамыр алуга керешсә дә, көзге яңгырлар кырда эшләүдә тоткарлады. Чит илдә җитештерелгән техникасы булган хуҗалыкларга җиңелрәк билгеле. Ә менә агроразвитие хуҗалыгында куәте түбәнрәк булган техника белән эшләү бераз кыенга туры килә. Явым төшемнән соң шигендер чыгару комбайны акрын йөри. Хуҗалыкта 200 дә артык гектарда шигендер тамырда әле. Свекла у нас засеяна на Шигендерне без 650 гектарда чәчтек. Һава торышы начар булганга татлы тамырны җыю эше озакка сузылды. 2 сменада эшлибез. Һава торышы әйбәт булганда тәүлегенә 30 гектарга якын шигендер казатып алабыз. Бүгенге көндә авыл хезмәтчәннәре алдында торган беренчел бурыч яздан алып көзгәчә күп көч һәм хезмәт куеп, чыгымнар тотып үстергән шикәр шигендерен якын арада җыеп алу һәм дәүләткә тапшыру. Сөләйманов крестьян фермер хуҗалыгы шикәр шигендере казатып алу эшләрен районда беренчеләрдән булып тәмамлады.